Сәлем. Сезне 2026 менә Уттай ат елындагы беренче тапшыруда сәламләү безгә бик шатбыз һәм Камал. FM Фикер мәйданы. Сезне 26 елда сәламлый. Сәлем, дуслар. Ничек хәлләрегез, Райхан, Гадел? Ой, Аллага шөкер. Исән калдыкмы? Исән калдык. Аллага шөкер. 2 гыйнвардан бирле эштә. Дөрес. Менә 2026 ел башландыгына инде гыйнварның уртасы, ел тиз үтеп китә. Сезгә дә шулаймы? Миңа гына шулай тоеламы? Нәрсә күрсенеп утыра ул бу яшьтә? Үз ритмы белән бара. Чөнки эш күп, Аллага шөкер. Менә икесеннән алып 11-нә хәтлек безнең бит 10 көнлек марафон булды, ял булды. Туп монда каз буты, менә монда тавык, монда аста шу булар. Шартлыйм дип торам. Ләкин бу спектакльләр тарафыннан да шулай бик күп булды. Шушы 10 көн эчендә 40 спектакль бу шак катмалы. Аллага шөкер, бөтен залларыбызда тулы һәм ел буе шулай дәвам итсен. Иң мөһиме, иң кызыгы ничек каршы алдыгыз? Без инде гадәттәгечә баштан әти-әниләргә барып килдек. Аннары ирем белән өйдә матур итеп телевизорны кабыздык та, яңа елны каршыладык та, йокларга яттык. Нинди костюмнар кулландыгыз бу бәйрәмдә? Йокы киеме. Юк. Йокы вакытында димим, кунакка йөргәндә. Кунакка йөргәндә кызыл кием киергә дип әйткәннәр. Кемдер әйтә, кызылны ярамый киергә дип. Шуңа күрә без нейтраль төсләрне сайладык. Ул да булса ак белән кара. Иң мөһиме, ат ит ашамаска дигәннәр. Гадел, синеке ничек үтте? Мин туганнар белән, әти-әниләр белән. Безнең туган көннәр марафонында 1 гыйнвардан ук башланып китте. 1 гыйнварда Әсгать Хисмәт Иске Бишмәт. Рәдиф Галимов минем курсташ. Мәрхүм, без мәрхүмнәребезне һәр вакыт хәтерлибез. Аларны искә алабыз. Телдә булганда ул һәр вакыт догалы була дигән сүз аларның җаннары. Шуңа күрә Ринат абый Стажетдиновның туган көне иде. Искә төшереп үтәргә тиешбез. Аныкы да 1 гыйнварда иде. Шулай ук 12 гыйнвар безнең Шулпан Наҗипованың туган көне була. Булды. Булды. Синекенә барып җиткәнче туктаганда көннәр күп әле. 4 гыйнварда безнең Габделфәт абый Шәрәфиев. Юк, 6 гыйнварда аның туына 75 ел булыр иде. Хәтта без әле үткән елны Янил авылына кайтып, Мәдәният йортына аның исемен дә кушып килдек. Татарстан Республикасы Күкмара районы Янил авылының Мәдәният йорты хәзер безнең Габделфәт Шәрәфиев Татарстанның халык артисты исемен йөртә. Дөрес, афарин. Шулай ук Фирдәүс Әхтәмова 4 гыйнварда туган көне, менә бу инде безнең үч мәрхүмнәребезнең дә туган көннәре шулай булган булыр дисәм булсалар, ләкин беренче булмый, кеше китә, җыры кала, эше кала, аларның шактый бик күп матур эшләре калды. Хәтта телевизион фондта менә аларның туган көннәренә бәйле бөтен спектакльләрне күрсәттеләр. Люстраны карадык без көлә-көлә. Люстра бик миңа ошый торган спектакль иде. Мин анда гел көлә идем кичкенә чакта. Шәп, син әле кичкенә идең ул вакытта. Мин кичкенә идем. Бәби генә булгансыңдыр әле, дөрес. Гадел бөтенләй тумаган. Юк, без аның белән бер яшьтә бит. Райхан белән. Лаймы. Әле без икебез дә кәҗәмегез. Имәндә икән шикләве. Мин агачлар дип торам. Һәм 14 гыйнвар кемнең туган көне ул? Күрмисезме ул кешене? Менә аның туган көне. Пара-па-па-парам, та-та-та-та-та-там, Туган көнең белән, туган көнең белән. Салют. Ай, рәхмәт. Ничек сиңа? Сиңа ничә яшь тулды була инде? 29. 29, без бер яшьтә түгел икән, гафу итегез. Син 97 бит? 97. Мин дә 97. Ә миңа 28 тулды гына әле. Шулаймы? Бер ел бар әле. Бер ел бар. Ничек соң туган көн хисә бармы? Менә кичә искечә яңа ел булды, 13-нә, 14-нә. Яки син һаман аңламыйча бу бәйрәм булды соң? Әле 29-га җиттемме соң, әле пока башка килеп җитмим соң 29 яшь тулды дип, туганнар белән, ниләр белән шулай кич белән Алла бирсә җыелышып үткәрәбез дип шундый планнар. Тагын шулай ук безнең яшь артистыбыз 14 гыйнвар көнне Ринатны да туган көне белән котлыйбыз. Ринат туган көне белән. Менә бит онытылгач аңа күп игътибар. Шулай ук безнең Наил Әюповка 90 яшь булган булыр иде. 6 гыйнварда безнең Галескер Камал туган туган көне.
Неше ел болған болар еді? 147. 147 ел болған болар еді. Шунда біздің театр белән эшчәнлек алып барган бик күп әле әдипләребез бар. Алар арасында Хади Такташ, біз үзебез дә Хади Такташ урамында хәзер урнашканбыз 74-нче йорт. Онытмагыз театрның адресен. Һәм урам башында, шат башында менә ничек матур тур килгән. Марсель Сәлимҗанов белән Такташ киселеше урамында аның хәтта һәйкәл дә бар. 1 гыйнварда аңа барып инде чәчәкләр куйдылар. Туган көн искә алдылар 120 ел. Шулай ук Фатих Әмирханга 140 ел. Бу ел гомумән юбилей еллары бик күп язучылар арасында. Ул Тукайга, Муса Җәлилгә, Мөдәррис Әгъләмовка, Гомәр Бәшировка бик күп әлбу истә калганнар. Димәк, безнең эшебез тагы да күп булачак. Бүтән залларда аларның инде әсәрләренә гомумән аларның иҗатына басым ясалып спектакльләр әзерләнәчәк. Шулай итеп, сезнең нинди планнарыгыз? Sıradılar diye. Kıvırladır ya. Heybet, yaxşı. Büyük bilesizmi? İşlev. Bizning planlar indi ol yazmasan da yazılgan bilgili. 2 balаны тәрбияләү, үстерү, берсен бакчага, икенчесен мәктәпкә, аннары алар гимнастика, вокал, музыка мәктәбе, һәм кич белән спектакль, аннары һәм көндәр шулай. Менә бит Аллага шөкер, планнарыгыз бик матур икән. Күркәм. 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 Артист баласы булу бик җиңел түгел. Шулай. Шуны аңлагыз дуслар. Тяжела, неказиста, жизнь татарского артиста. Юкка гына саф татарчаның мәкале уйлап табылмагандыр. Рәйхан, син көндә менә ничә сәгать җырлыйсың? Гомумән яки санаганың бармы? Теге һәр бит инде акыллы сәгатьләр анда, әллә нинди генә гаджетлар бараймы? Күпме атлаганыңа хәле тикшерәләр. Ә менә син җырчы буларак, җырларга яратучы артист буларак, берәр көн җырламыйча торганың бармы син? Әлбәттә. Хәтта Булай. сөйләшмичә дә торырга кирәк дип уйлыйм мин. Чөнки тавыш связкаларына ял итәргә кирәк. Гел җырлап торсаң тавышың утыра бара. Монсы миңа кагыладыр инде, мин сөйләшмичә торырга кирәк. Юк. Аңладым, төптүрен рәхмәт. Әлбәттә, менә безнең шундый Башмагым, Җәүдәт берлән Зөбәрҗәт спектакльләре менә безнең күптән генә түгел 3 тапкыр барды, һәммәсе дә. Анда әлбәттә инде артистка әзрәк кенә ял итеп торырга кирәк тавышына, чөнки җырлар да күп. Тавышны ял иттереп торсаң, әйбәт булачак. Ләкин мин өйдә булганда үземнән үзем ничектер җырлап җибәрәм. Ул бик яхшы булмаса да инде менә ял итеп булмый инде, барыбер җырлыйсың, күңел җырлаган вакытта. Алмас коркып китмиме тек? Син көчле тавыш белән. Йоклыйм. Башмагымның башы. Будильник урынына китә белән. Юк, алай әйтмим. Алача теге кызык бар бит анда өзек видео. Райолда шундай салмак кына уйнап утыра, бер абзаң янында инде җырларга әзерләнгән хатын-кыз кисәк җырлап. Юк, алай әйтмим. Менә безнең атналык афишада шундый бер көн бар. Театр, музыка, ничегән исемен ничек әйтелә? Бу инде безнең композиторыбыз Илмир Низамовның концерты булачак. Ул махсус безнең театр артистлары белән ясалган программа. Монда без дә җырлыйбыз анда. Адель дә җырлыймы? Адель дә җырлый анда, Гадел дә җырлый. Калдым инде. Бу бию пәрия дип чыгып керимсең хәзер. Анда безнең спектакльләрдән дә җырлар бар. Илмир абыйның үзенең җырларында ул безгә тәкъдим иткән иде. Менә хәзер Син нәрсә җырлыйсың? Мин Җәүдәт берлән Зөбәрҗәт спектакленә җырлыйм. Дуэт. Һәм инде дияргә ярамый. Дөрес, андый сүз юк. Һәм Илүсә Хуҗаның Бишек җырын. Искиткеч җыр матур. Әлли йокла җимешем, юргандай булыр сиңа. Дөрес булмады инде. Матур булды. Гадел, син нәрсә башкарасың? Син минем җырын җырлыйм. Резида Гобаева Зайниеваның сүзләре һәм Яңа ел кичендә җырлаган. Яңа ел. Ишеткән идек. Концерт турында беләсезме ник сораган? Нишләп? Чөнки күрәсең, урындык буш. Димәк, безнең хәзер Илмир абыйдан мөмкинчелегебез булачак. Әлбәттә. Сезне дә концертка кертергә. Сөйләбез хәзер име? Нәрсә дип әйтергә? Бер ноталы гына җыр юк икән.
Қонағымыз жоқ еді, һәм мына ол бар. Исәнмесез. Илмир Низамов, сәлем. Сәлем, Сені, сәлем. Яңа 26 жылның 14 көне белән тәбрик итәбез. Аллаға шүкір. Бу бәйрәм гомумән ниндидер әһәмияткә ияме? Синең өчен, гаилә өчен ничек каршы алдың кыскача менә шул ялларны, яңа ел кичен, искечә яңа елны бер-ике сүз белән әйтеп китсәң, без тулысынча инде концертка күчәрбез. Әлбәттә инде яңа елны бөтен кеше ярата, бөтен кеше ул вакытта ниндер могҗиза көтә. Мин тырышам һәр яңа елны төрлечә каршыларга. Кайбер вакытларда, әлбәттә, гаилә белән, кайбер вакытларда дуслар белән, кайбер вакытларда кайдыр яракка китеп, быел мин яракта идем һәм минем өчен яңа ел ул бик якты, бик яраткан бәйрәм, чөнки минем әле туган көнем дә яңа ел алдыннан. Шуңа күрә бу минем өчен шундый бөтен бәйрәмнәр төзелеп киткән бер рәттән. Өч кәҗә мөгез арасында утырам бер үзем. Бер, ике, өч, Алла. Сез мөгез яме? Иң шәп кешеләр без. Рәхмәт инде. Шулай. Мин бу очракта ризалашмыйча булдырам. Үзең генә булгач. Син кем? Мин диява. Менә бит. Син кстати безгә бик якын. Әйе. Булырга тиеш. Сизелеп тора. Без бер дулкында булырга тиеш. Алай дип әйтә алмыйм. Без дүрт теге ничек әле татарча була зануда булырга тиеш без. Дүртебездә. Шулай. Менә Иракта дигәннән кар урти, әйме кытыртып утырабыз. Урти. Әйт инде Ирактагысында кайда булды ул Иракта? Беләс килә Мин булдым таулар арасында Грузиядә. Киноцвали команда мин горы видел, нет, и что покажу. Тауда каршаладым мин быелны. Мин мәйтәм бу елда гел тауга гына менеп торыйк. Шуңа күрә мин төнге 12дә тау башында идем. Төнге 12дә син Аллаһ Йолдызларга якынрак. Тагы да якынрак булгансың. Әйе. Йолдызларга дигәннән, менә безнең атналык афиша бар, шуны укып үтәсе килә. Ул безнең Көнчыгыш залда Сөяркә 18 гыйнвар, көндезге 2дә һәм кичке 6да Универсаль залда 17 көнне Шүрәлене көттегезме, көндезге 11дә һәм 2дә зур залда 15 гыйнвар көнне күптән көтеп алынган спектакль Рәшә. Ул инде бөтен тамашачылар аны бик озак көттеләр. Чөнки аны бу бинаның, яңа бинаның сәхнәсенә яраклаштыру бик авыр иде. Чөнки андагы ул вагон теге зур декорацияларын кую, кругка җайлау һәм безнең коллектив бу эшне җиңеп чыкты һәм 15 Алла бирсә уйнаячаклар. 16 гыйнвар Зәңгәршәл сәгать 6да. Та-та-там. Шулай. 17 гыйнвар дуслар җыелган җирдә сәгать 5тә кичке. 18 гыйнвар тапшырылмаган хатлар урынына Җәүдәт белән Зөбәрҗәт спектакле. Иң кечкенә 61 урынлык залыбызда 17 көнне Күктау киносын күрсәтәчәкләр көндезге 4тә, 18 Исәнмесез спектакле көндезге 4тә. Һәм ниһаять 19 гыйнварда Илмир Низамов, шундый композитор бар, беләсезме? Беләм. Шуның әсәрләренә нигезләнгән бары тик театр артистларына катнашкан концерт булачак. Мин бу концерт турында бер нәрсә дә белмим, шуңа күрә киләгез әйдә. Беренчедән кил. Кемнәр буласың анда? Менә Рәйхан белән Гадел без җырлаячакбыз дип мактандылар уже. Дөрес эшлиләр, менә. Безнең белән булачаклар алар моның бу концертның иң төп сәбәбе әлбәттә театр һәм музыканың дуслыгы. Мин инде күп еллар Ялгышмасам, дуслык синең Миркәй Айсылуга ки язудан башланды бугаймы? Иң беренче шул түгелме? Юк. Түгел бугай. Зур сәхнәдә иң беренче зур спектаклем минем иде. Әйт. Ни? Балалар турында. Юк, кайсы? Карале. Монда инде шундый викторина ясарга иде. Кем әйтә шуңа приз. Менә безнең яшьләр беләләр микән? Мин беләм. Яле? Райхан әйтәле. Әйе. Юк. Шуннан. Бу Марио музыкасы түгелме? Я угадаю 7 минут. Әйдә тагын. Анда әле безнең менә Җәүдәт белән Зөбәрҗәттә марта чыга, ә ул спектакльдә башка хайван җәнлек чыга. Ишәк. Хуҗа Насыр димени? Әйе, бу минем зур сәхнәдә иң беренче зур спектаклем шул иде. Әйе. Шуннан башланды минем театр белән дуслык, Камал театры белән дуслыгым. Һәм мин күптән генә түгел санап киткән идем. Җәүдәт белән Зөбәрҗәт ул минем 12нче спектакль Камал театрында.
Һәм менә шул саннарны истә тотып, шундый уй килде, ул музыкаларны аерым да күрсәтеп була дип, һәм без шундый концерт оештырырга планлаштырдык. Безнең оркестр белән, Камал театры оркестры белән. Менә сиңа сорау яздым, укы. Ой, алмаз рәхмәт. Уйлап утырдым, әйтем, нинди сорау бирергә икән дип. Көтеп торыгыз инде, сөйләп бетермәдек, сөйләп бетерсен. Һәм ничектер ул оркестрның да, Даниярның да хыялы иде, минем дә хыялым иде. Һәм менә ул хәзер хыял тормышка аша. Ашачак Алла бирсә. Ул концертның иң төп максаты безнең оркестрны яңгырату, җырчылар белән эшләү, артистлар белән эшләү. Менә без тамашачыга аерым күрсәтәбез музыканы. Ул теге спектакль кысаларына гына түгел, менә ничек ул аерым яши, ничек ул аерым Хакы бар аның яшәргә. Аерым да яңгыялар. Кайбер кешеләр бит ничектер сизмидән музыканы кемдер киресенчә махсус менә шул җырларны яратып килә. Бу концертта сез ул музыкаларны аерым тыңлап, ишетеп, яратып, ләззәтләнә аласыз дип әйтә алам. Илмир, сез менә әле генә әйттегез, оркестр белән, артистлар белән эшлибез дип инде концертныймы? Шуңа күрә шундый сорау туды башта. Җырчылар күп, матур җырчылар күп име? Ничәп менә сез безнең актерлар белән, артистлар белән, менә нәкъ артистлар белән эшләргә булдыгыз концерт? Мин гомумән экспериментлар яратам. Һәм мин беләм, Камал театрында безнең артистлар бит алар бик сәләтле, бик талантлы, һәм күбесе бик матур җырлыйлар. Һәм минемчә, алар өчен ул бик зур ниндидер шатлык та, мөмкинлек тә, үзләрен шул яктан да безнең тамашачыга күрсәтергә, сынап карарга. Минемчә, чын артист ул бик киң акырлы артист булырга тиеш. Безнең Камал театрында андай артистлар күп. Һәм бик шатмын. Димәк, концертта тулысынча бар тик актерлар гына булачак. Шулай театр артистлары гына. Һәм әйтергә кирәк, мин бит инде күп артистлар белән эшлим, җырчылар белән эшлим. Актерлар, алар шул ук җырларны еш кына башкачарак җырлыйлар. Ничектер башкачарак ачыклап бирәләр. Һәм тамашачыга да шул ук булган таныр җырлар кайбер вакытларда тагын да яңа яктан ачыла. Шуңа күрә мин ул экспериментка үзем дә бик теләп барам. Бик көтеп калам ул концертны. Театрга дип язган менә спектакльләргә махсус язылган җырлар аерым эстрадада яшиме, бармы менә шундый үрнәкләр? Яшиләр. Менә Гадел җырлаган җыр Син минем дип атала, ул махсус язылган иде спектакль өчен, ләкин Камал театры өчен түгел, башка театр өчен. Ул җыр спектакль өчен язылды һәм аннары соң яши башлады. Аерым эстрада җырлар. Һәм күп җырлар шулай менә мин сине Худайдан сорадым дигән җыр, ул шулай бу концертта яңгырачак. Ул менә инде Әлмәт өчен язылган, мин аны хәтерлим, һәм аннары соң ул Эльмира Калимуллина репертуарында шулай аерым җыр итеп яши башлады. Көтәм сине җыры. Камал өчен махсус язылган иде. Ул җырны инде күп кеше белә, таный, кайбер дуслары миңа шалтырата. Көтәм сине дип, шуңа инде рингтонга әйләнде. Шуңа күрә бераз кунакка көткәндә шуны куйырга кирәк. Көтәм сине. Һәм аңлашылды. Шуңа күрә мин бик гомумән рәхмәтлемен театрга шундый илһам биргән өчен. Ул җырлар булмас иде. Бию-пәри җыры булмас иде, бию-пәри дигән спектакль. Мин һаман да хәтерлим, без Илгиз Шахразиев белән очраштык та студияда. Нәрсә турында җыр булырга тиеш инде? Мәйтәм, бию-пәри, мәйтәм, әйдә уйлыйк, нәрсә ул, кем ул, нәрсә әйтә ала ул, нәрсә фикерли ул. Һәм менә шулай бер сүз, ике сүз, һәм менә шулай җыр безнең. Бер-ике көн камыр ашама, күлмәгеңдә таптаман була. Без көтәбез. Әле менә бу ел менә Сөяркә спектакль дип әйтеп киттегез. Ул бит җырлар язылган иде инде. Спектакльгә да кадәр мин аларны махсус спектакльгә язмадым. Ләкин алар менә бу спектакльдә яңгырый башлагач, алар ниндидер яңа сулыш ачылдымы аларда, тамашачы да шухатлы сорап, көтеп ул җырларны миннән сорадылар. Һәм ул
барлык менә шул театр һәм музыка дуслыгы булганга күрә. Димәк, спектакль нәрсә генә дисәк тә, җырны тагы да икенче яктан, яңа яктан аша, үстерә, аны яшәтә дигән сүз инде. Илгиз Зәйниев әйтә, җырның биографиясы туган кебек була ди шул вакытта. Һәм мин аның белән килешәм. Менә илһам дидегез. Шундый сорау бирмичә булдыра алмыйм. Нәрсә белән илһамланасыз сез? Менә шундый. Менә таудан илһамланып кайткан. Таулар белән шуннан. Менә мин күптән генә түгел ул җавап, ул сорауга, ул сорауны еш бирәләр. Менә узган атнада Камал театры эшендә мин бу сорауга бик төгәл җавап таптым кебек. Мин ул көнне килгән идем. Җәүдәт белән Зәбәрҗәткә. Чыктым, спектакль бетте, алкышлар инде барсы да. Монда шундый күтәренке кәефтә чыктым һәм шул вакытта чыгып баралар минем дусларым. Алар Сөяркәдән чыкканнар. Безнең бит инде күп спектакльләр параллель килеш бергә баралар. Һәм барсында да сезнең көйләр. Әйе. Һәм менә бу минем өчен иң зур илһам. Алар, мин үзем Зәбәрҗәттән чыктым, хисләнеп, алар миңа Сөяркә турында сөйлиләр. Хисләнеп. Һәм менә бу хисләнү синең эшең, яңгырау, синең җырларың кешегә кирәк булуы, ул иң зур илһам. Һәм анарсын театрдан чыктым да безнең берничә җыр яки бер симфония. Афишабыз эленеп тора. 19 гыйнвардагы була торган концертның афишасы. Ул тагын да күбрәк илһам миңа истәде. Шуңа күрә кешенең иҗаты яңгыраган вакытта ул иң зур илһам. Минемчә, актер сәхнәгә чыккан вакытта, композиторның инде әлбәттә музыкасы яңгыраган вакытта. Яисә менә сез җырлыйсыз, һәм мин күрәм, безнең тамашачы телефоннарны ала. Ул менә шухатлы зур эш минем өчен, ул шундый зур шатлык. Димәк, кеше шул музыканы үзе белән алып кайтасы килә. Ул гашыйк була. Шуңа күрә менә шул минем өчен иң зур илһам. Үзең музицировать итәчәксең концертта? Әлбәттә, мин тулысынча сәхнәдә буламын. Җырлар турында, инструменталь әсәрләр турында бу концертта җырлар гына түгел, инструменталь әсәрләрдә бик күп булачак. Һәм мин алар турында сөйлим дә, ачыклыйм да, ничек алар туган, ни өчен менә шундый музыка булып туганнар алар. Һәм әлбәттә үзем мин кич буе булачакмын рояльдә. Шуңа күрә минем белән күрешергә теләүчеләр, килегез, күрешербез, сөйләшербез. Әйтәсең син теге сүзне. Теге сүзне? Оештырабыз дигез. Безнең Алмаз абый бик теләп катнашасы килә сезнең концертта. Таблато. Шуңа күрә. Рәйгам белән хәзер иңгир белән Мөгезле булмаса да. Кәҗә мөгез булмаса да. Мөгез булмаса да бүтән чаңлыйлар алачак. Бу контекстан чыгып калды инде, аны оныттылар. Әйтеп бетер ахырга. Шуңа күрә Алмаз абый бик теләр иде. Хотя бы бэк вокалда булырга. Бер сүзне җырлап алырга дип. Булса да. Бер ноталы җырың юкмы синең? Син бит җырлаган идең ниде? Әтәш менгән шитәнгә. Әлбәттә. Анда да бит минем музыкам яры. Ул җыр буламы? Буламы әле? Син бит, буйлы булмый, кызганычка каршы. Табырбыз? Ярар. Табырбыз. Менә бит, рәхмәт. Булды бу. Җырлаган кебек булып китте. Илмир, кыскасы иҗатың сайыкмасын, менә шул уңай хисләрең тулып ташып торсын. От елында бер Харкин шаяру бит инде. Колхозда от эшләгән бар, ул председатель булмаган дигән. Ләкин аңа карамастан от кебек эшләү генә түгел, софта тырышып, чтобы быть на коне. Шундый әйтем дә бар. Шул от ул безгә карата тугрылыклы хайван. Без дә үзебез менә шул тугры булып иҗатыбызга, тамашачыларыбызга, яшәргә, эшләргә, иҗат итәргә насыйп булсын. Кунакка килгәч инде рәхмәт. Концерт гөрләп үтсен. Бик зур рәхмәт. Камал FM Фикер мәйданы. Киләсе очрашуларга кадәр.